Меня сподвигло, скорее всего, наверное, в душе неспокойно было. У границ враг. Ну, денацификация, демилитаризация. Кто, если не мы? Ринат Хамитов махсус хәрби операция зонасына нәқ шул уйлар белән китәде. Анда 2022 елның февраленнән августына кадәр булган. Алтайда ракета гаскәрләрендә хезмәт иткән егет СВОда гранатометчы була. Сегодня мы получили военное удостоверение. Бүген без хәрби хәрәкәтләр ветераны таныклыкларын алдык. Күңелдә горурлык хисе бу гади генә кагаз түгел, аны һәркемгә дә бирмиләр. Батырлык күрсәтеп, Донбасс халкын, илебезне саклаганбыз икән, яшь буын да моны истә тотсын иде. Ватандашларыбыз да безне көткән, монда үзеңне кирәкле кеше итеп хис итәсең. И мы поняли, нас не забывают, нас нуждаются. Хәрби хәрәкәтләр ветераны тоныклыгын Альфред Хайбуллинга да тапшыралар. Махсус хәрби операциягә ул Алга батальонында китә. Диңгез пехотасында хезмәт иткән Ират СВОда минометчы була. Узган ел 50 яшен тутырып демобилизацияләнә. Мин добровольец булып киттем. Туган үйләрне кемдер якларга тиеш. Без совет вакытында устак бу удостоверение алу зур горурлык. Бүген 9 татарстанлы хәрби хәрәкәтләр ветераны тоныклыгы алды. Хәзер алар запаста. Һәрберсе белән премьер-министр урынбасары Лейла Фазлыева аралашты. Таныклыкның мөһимлеген ассызыклап үтте. Все те льготы, которые предусмотрены для ветеранов боевых действий. Россия шул ук исәптән Татарстанда хәрби хәрәкәтләр ветераннарына тиешле ташламалар бар икән, алар тулы күләмдә үтәләчәк. Бүген хәрбиләргә психолог, психиатр ярдәме кирәк. Шул ук вакытта медицина тернәкләнү белән бәйле мәсьәләләрне хәл итәсе бар. СВОдан әйләнеп кайткан хәрбиләрнең күбесе яраланган була. Без аларга сыйфатлы медицина ярдәме күрсәтергә тиеш. Таныклык алырга теләүчеләр хәрби комиссариатларга мөрәҗәгать итеп рапорт язырга тиеш. Анда шәхси номер, хәрби хәрәкәтләрдә катнашу вакыты, хәрби дәрәҗә күрсәтелә. Это у нас мобилизованные. Это у нас по контракту. Бу өлешчә мобилизация буенча алынган яисә контракт нигезендә үз теләге белән киткән Барс һәм Штурм Z хәрбиләренә кагыла. Вагнер отряды әгъзалары буенча әле карар кабул ителмәгән. Документлар бар икән, бер атна дигәндә таныклык алып була. Иң мөһиме хаталар китмәсен. При наличии документов где-то за неделю мы все оформляем. Сейчас самое главное, чтобы не было ошибок. Айлык түләүләр, торак коммуналь хезмәтләргә ташлама, кайбер салымнардан азат итү, чиратсыз медицина хезмәте. Бу мөмкинлекләрдән файдаланып калыйм дигәннәргә Ватанны саклаучылар дәүләт фонды да ярдәм итәчәк. Наши социальные координаторы, если вдруг у человека возникают проблемы со сбором документов. Документлар җыюда кыенлык килеп чыга икән, безнең социаль координаторлар ярдәм итәчәк. Без 1 июньнән бирле эшлибез. 3 ай элек сораулар бик күп иде. Хәзер аларны үз вакытында шишәргә тырышабыз. Бүген 9 кеше хәрби хәрәкәтләр ветераны тоныклыгы алды һәм бу эш дәвамлы булачак диләр фондта. Бүген һәрбер хәрби үзенең социаль координаторы белән танышып, үзен кызыксындырган сорауларга җавап ала алды. Алия Хәйретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.